Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәл акыйбату лил муттакин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Сездән килеп ирешкән сорауларга имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап кайтара торган тапшыру. Һәм инде исегезгә төшерәм, әгәр дә сезнең әле сорауларыгыз калган икән, борчый торган сораулар булсын, ниндидер гыйбадәткә кагылган сораулар булсын, Гакыйдәгә кагылган сораулар булсын, аларны һәрберсен дә узнаем у имама собачка хозур нокта ру дигән электрон адреска юллый аласыз, инша Алла, җавап кайтарырга, әлбәттә, тырышырбыз. Инде бүген сезнең сездән килеп ирешкән сорауларга, дип әйтик инде, җавап кайтаручы хәзрәтебез, үзебезнең Казаныбызның Галиев мәчетенең имам-хатыйбы Рамил хәзрәт Мингараев. Рамил хәзрәт, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Валейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде шушы студиягә килгән өчен сезгә зур рәхмәт әйтеп, бисмилла әйтеп башлап җибәрәбез безнең сорауны. Менә мәчет дип әйттек тә инде, мәчет имам хатыйбы дип. Хәзрәт, менә мәчеткә кергәч, аны сәламләү намазы бар. Мәчетне сәламләү намазы ни рәвешле укыла дип безгә сорау биргәннәр хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһилләзи һадана лиһаза ва нәстәгыйну биллаһ. Әмма бәгъд. Әссәламү алейкум. Хәерле көн, хөрмәтле мөхтәрәм мөселман кардәшләребез. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән инде илләребездә тынычлык булсын, Раббым, гаиләләребездә тынычлык насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Һәм инде барыбызга да менә Аллаһның рәхмәте белән бүген исән-сау күрешергә насыйп булды. Алдагы көннәрдә дә шулай динебезне халкыбызга өйрәтеп, аңлатып, килгән сорауларга җавап биреп, Динебезнең дәвам өчен тырышырга Аллаһ Тәгалә барчабызга насыйп итсен. Амин шулай. Әлбәттә, мәчеткә килгәч, инде адәм баласы, ир-ат кешеме ул, хатын-кызмы, Аллаһның йортына килгәчтен, мәчетне сәламләү, мәчет белән күрешү намазы бар. Ягъни халык арасында ул мәчет тәхият намазы дип тә әйтәләр, ягъни әт-тәхия, сәламләшү, мәчеткә карата хөрмәт, Аллаһның йортына карата хөрмәт намазы. Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең бу сөннәте. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам беркайчан да инде мәчеткә Аллаһ йортына кергәч, ике рәкәгать намаз укып алмыйча керешмәгән төп намазга дип әйтик, ягъни керешмәгән аралашуга. Ягъни Аллаһ Тәгалә йортына килгәч, без инде сәламләп, Аллаһ йорты белән хөрмәтләп ике рәкәгать намаз укыла. Ир-ат кеше дә, хатын-кыз да, монда аермасы юк. Бу, ягъни сөннәт, пәйгамбәребезнең сөннәте, һәм инде хәтта күп кайбер дин галимнәребез аны ваҗиб диләр, ягъни сөннәтләр бар гел Расүлебез гел үтәгән, муәккәдә һәм гайре муәккәдә дигән инде төшенчә бар, бер дә калдырмаган. Шул сәбәпле безгә инде гади мөселманнарга моны пәйгамбәребез гел үтәде икән, үзебезгә ваҗиб итеп, өстебезгә кабул итәргә кирәк, дип әйтәсем килә. Мәгәр ул сөннәт гамәл. Безнең хәнәфи мәзхәбендә ике рәкәгать укыла, Ир-атмы, хатын-кызмы, мөһим түгел. Аның инде намазга кадәр, азанга кадәр килде икән мәчеткә, керде икән, инде тәһарәт белән килдек бит инде мәчеткә, Аллаһ йортына. Кергәчтен инде сөннәт бүлмәсе, хәтта менә авыл мәчетләрендә, кайбер шәһәр мәчетләрендә дә бар, икенче зал, ул сөннәт намаз залы дип әйтик инде. Шул бүлмәдә инде кырыйгарак басып, ике рәкәгать намаз укылып ала. Гади ике рәкәгать намаз, Фатиха белән инде, сүрәләр белән. Һәм шуннан соң инде азанны көтеп утырабыз, бәлки инде зикер итепме, бәлки инде Коръән укыпмы, азан әйткәч, инде фарыз намаз башкарыла бит инде. Шунардан бу сөннәт гамәл, мәчеткә кердек, моны үтәп үлү, алу кирәк. Мәгәр монда бер мәсьәләгә игътибар бирсәк хәерлерәк. Безнең инде бу сөннәт намазлар, нәфел намазлар дип әйтик, сөннәт өстәмә намазлар ның тыелган вакыты да бар. Тыелган вакытлары, аерым тыелган вакытлар, мәсәлән, инде шуларның берсен әйтик, икенде белән ахшам арасында дип әйтик, тыелган вакыт, мәчеткә килде икән, ул вакытта нәфел намазлар, сөннәт намазлар укылмый. Мәсәлән, кеше ахшам намазына дип килгән икән, ахшамга дип намазына дип килде икән, ул аны укып алмый, керде, басты, намазны көтеп утырды да, азан әйтелде, азанга уже ахшам намазына кереште. Тыелган вакытлар бар инде аерым. Бу инде, әлбәттә, динебездә бу мәсьәлә аңлатылып бара. Мәкруһ булган вакытлар дип әйтик инде. Кояш чыккан вакыт, баеган вакытлар. Шулай ук бит инде, мәсәлән, адәм баласы мәчеткә килде, иртәнге намаздан соң китте дә, мәчеткә, бер заманны мәчет яныннан узып барды, ди. Керде мәчеткә, берәр нәфел намаз укып алам дип, кояш чыкканчы ул аны укый алмый. Кояш чыккач кына укырга кирәк була инде. Монда тәхиятүл мәчет кенә түгел, бүтән. Башка нәфел намазларга да бу шулай ук тыелган вакыт, дип әйтик, нәфел. Намаз, чөнки кайбер дин галимнәребез инде моны шулай ук нәфел дә дип аңлата, мәчет намазын. Мәгәр безнең хәнәфи мәзхәбендә ул сөннәт, аны инде үтәү кирәк. Шул сәбәпле инде бу тыелган вакытларда ул укылмый. Тагын бер сорау, мәсәлән, монда инде ни рәвештә укыла дигән, берәр төрле, мәсәлән, әле диндә әле генә килгән кешегә шушы рәвешне кайсы намаз белән чагыштырып була? Мәсәлән, иртәнге намаз сөннәте кебек дип әйтеп, моны ничек Әйе, монда ни рәвешле дигәндә, иртәнге намазның сөннәте белән дә чагыштырып була, әй бит фарыз белән дә чагыштырып була иртәнге намазның ике рәкәгать. Чөнки, ягъни кеше ниятләде, илаһи ният кылдым, мәчет тәхият намазын, мәчетне сәламләү намазын ике рәкәгать укып алырга дип, инде Алла ризалыгы өчен юнәлдем кыйбла тарафына. Тәкбир әйтә, сәнәне укый, фатиханы укый, сүрә куша. Икенче рәкәгатькә шулай ук инде сүрә кушып, сәлам бирә дә, соңыдан инде теләк теләп дога кыла ала. Мәчеткә инде сәламләү намазы булгач килде, сәламләде, намаз укып сәламләде. Шушындый форматта дип әйтик инде. Иртәнге намазның ике рәкәгать сөннәте дә, ике рәкәгать фарызына да ул охшаш. Сүрә белән укыла торган. Хәзрәт, менә бер шундый мәсьәлә хәзер бит инде күтәрелә. Безнең гадәттә иртәнге намазның вакыты керү сәхәр тәмам белән бетә бит инде. Сәхәр тәмам бетә һәм иртәнге намаз вакыты керә. Ә инде аерым бер графа хәзер бар бит инде намаз вакытларында мәчетләрдә укыла дигән графа. Ансы инде кеше теге матур гына сәхәрне тәмамлап, иртәнге намазга бергә җыелыр өчен дип аңлатабыз бит инде без аны халыкка. Ләкин Пәйгамбәребезнең хәдисе бит инде әйтә, иртәнге намаз вакыты кергәч, ул бары тик менә шул аның сөннәте һәм фарызы өчен генә, бүтән намаз укылмый дип. Мәсәлән, мин сәхәрне тәмамладым өемдә, Иртәнге намаз вакыты керде. Һәм мин барам мәчеткә. Тәхиятүл мәчет намазын укыйммы? Чөнки инде иртәнге намаз вакыты керде. Намазның вакыт керү бер мәсьәлә, намазның укылыш вакыты бер мәсьәлә. Ягъни вакыты керде, әйтик, иртәнге сәгать алтыда ди, ә мәчетләрдә укыла графикта инде таблицада язылган җиденче яртыда дип. Әз генә инде бөтенләй тулаем кереп бетсен дип, әйбәттә, керде. Укырга була, мәгәр инде кереп бетсен, әз генә булса да яктырсын инде әз генә, әз генә. Шушында ярты сәгать әз генә календарьларда инде безнең тәкъвимнәрдә әзрәк арттырыбрак язылган, бөтенләй кереп бетсен бөтен районнарда дип инде алыйк. Шушы вакытта мәчеткә килгәчтен, әлбәттә, инде мәчеткә кердек, сәламләү намазы укыла. Чөнки намазның башлануы бит инде безнең камат белән, фарыз белән. Һәм шулай ук монда тагы бер нәрсәгә игътибар бирсәк була, Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең хәдисе бар бит инде, һәрбер намаз алдыннан намаз бар, ягъни һәрбер камат алдыннан намаз бар. Мәсәлән, иртәнге намазның әйтик инде сөннәте бар, азан әйтелде, азан белән камат арасында намаз бар. Иртәнге намазның азан әйтелде, сөннәтен укыдык. Өйләгә азан әйтелде, сөннәтен укыдык. Ахшам намазына да, мәсәлән, адәм баласы килде, азан әйтелде икән, аның сөннәте юк. Азан әйтелде, вакыты керде, всё, дип әйтик инде. Сөннәте юк, фарызга хәтлек бер ун минут көтәләр. Мәчетләрдә халык җыелып бетсен дип. Шул вакытта мәчет тәхият намазын укып алсаң була. Мәчетне сәламләп. Чөнки бу азан әйтте, вакыт керде, кояш баеды, ахшам вакыты керде, мәкруһ вакыт тәмамланды. Шул азан әйткәч тә укып алырга була дим. Аңлашылды. Инде теге рәвеше турында соралган иде, без инде бөтен якларын да карап бетердек бугай. Шуңа күрә сезнең рөхсәт белән тамашачылар да икенче сорауга күчәм. Җиназа намазын мөселманча ничек итеп дөрес үткәрергә? Монда инде җиназаның тулысынча алыйк, әйдәгез. Беренчедән, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән кеше бу якты дөньядан ахирәткә күчә. Ул инде барыбызга килә торган мизгел. Аллаһ Коръәндә дә әйтә бит инде, берничек тә кеше качып та кала алмый үлемнән. Баймы, фәкыйрьме, Аллаһның үлеме килә кешегә, гади кешеме, хуҗамы, Аллаһ каршына кайта кеше. Һәм инде адәм баласы дөньядан вафат булганнан соң, аерылганнан соң, аңа карата бурычлар, вазыйфалар бар безнең. Шуларның берсе җеназа намазы. Җеназа намазы укылуы, җәмәгать белән укылуы дип әйтик инде, халык җыелып, аңа теләк теләве, җеназа ул дога, башка намазлардан аерылып тора, чөнки аның рөкүгъ сәҗдәләре юк, мөселманнар җыелып инде дога кылалар, кешегә карата догалары, Раббым Алла, бу кешенең инде, вә ин, хәтта җеназа намазының догасы да бар бит инде, Аллаһуммә ин кәнә һәзәл мәйит мухсинән, бу кеше мөселман булган булса, аны инде иманын арттыр, куәтлә, гөнаһлы кеше булса, гөнаһларын кичер дип дога кылалар җеназа намазында. Җеназа намазы ул дога, теләк. Шуннан башларга кирәк. Икенчедән, инде җеназа намазының шартлары бар, дип әйтик. Шуларның берсе, менә кеше вафат булганнан соң кешене инде юыла, гөселләндерелә, кәфенгә урала, кәфенлеккә урала, мөмкин булса инде тәне, әгъзасы бөтен яктан боларны үтәргә мөмкинчелек булса, дип әйтик. Шуннан җеназа намазы башкарыла. Адәм баласын инде Кыйблага карата куела, кешеләр сафланалар, имам басып, җеназа намазын башкара. Ниятли, әлбәттә, ниятләдем шушы кешегә, фәлән-фәлән кешегә карата җеназа намазын үтәргә дип, Аллаһка, кыйблага юнәлдем дип инде, халык ниятли инде имамга ыйдык дип, һәм җеназа намазы үтәлә. Басып торылып, Басып торып укыла, сәҗдәсез, рөкүгъсез. Җеназа намазы башка намазлардан аерыла тәкбирләре белән. Тәкбирләр белән, дүрт тәкбир белән. Инде беренче итеп тәкбир әйтелә дә ниятләгәннән соң, Сәнә сүрәсе укыла. Сөбханәкә, халкыбызда шундай кайбер кешеләр йөриләр инде, Сөбханәкә дип әйтәләр, Сәнә сүрәсе укыла да, шуннан соң инде икенче тәкбир әйтелә. Куллар күтәрелмичә икенче тәкбир әйтелә, кычкырылып, имам әйтә, халык артта оеп кына бара. Шуннан соң инде, әлбәттә, инде безнең укыла салават, ягъни намазда укыла торган әттәхияттән соң укыла торган салават укыла. Салаватлар укылганнан соң өченче тәкбир әйтелә, куллар күтәрелмичә. Шуннан соң җеназа намазының догасы укыла, җеназа догасы бар аерым. Ул инде безнең тәрҗемә иткәндә болай була. Аллаһуммә ин кана хазал мәйиту мухсинан фазид фи ихсан ва ин кана мусиан фатажаваз ганх дигән доганы. Инде моны бәлки инде кайбер кешеләр белмәсәләр, инде шул вакытта башка доганы да укый алалар. Мәсәлән, халкыбызда өйрәнеп калган Раббана атина догасы, бәлки инде Раббана гфирли догасы. Шушы доганы белмәсәләр, җеназа догасын, зур озын доганы. Шул укылганнан соң инде тагы бер тәкбир әйтелә дә, уң якка, сул якка сәлам бирелә һәм инде дога кылына, теләк теләп, Раббым Алла, бу кешенең инде барачак каберләре нурлы булсын, гөнаһлары кичерелсен, урыны җәннәттә булсын дип Аллаһтан сорап дога кылына. Җеназа намазы башкарылып тәмамланды. Имам борылып инде халыктан сорый, бу кешенең бурычлары калмадымы дип, берәрегезгә бурычы булса инде балалары түләп бетерәме, бәлки инде гафу итәсезме дип бу мәсьәләгә игътибар бирү кирәк. Һәм инде яхшы кешеме дип сорый. Халык ничек әйтә, аның Аллаһ каршында дәрәҗәсе шулай була. Чөнки Пәйгамбәребез галәйһиссәлам бер хәдисендә Иннән-нәсу шухадау лиллаһи фил ард, ди. Дөреслектә кешеләр Аллаһның шаһитләре җирдә, ди. Кем хакында ничек әйтәләр, шулай була Аллаһ каршында аның дәрәҗәсе. Без инде мәрхүм вафат булган кешеләребез турында яхшы сүз әйтергә тиеш. Яхшы кеше иде дип, начар булса да яхшы иде дип бәхилләп әйтү кирәк. Шундый рәвештә башкарыла. Әлбәттә, гади намаз булга ничек итеп шартлар булган кебек сыман кыйблага карау, Мәетне алга кую инде кешеләр алдында кую, кыйблага карап юнәлү, тәһарәтле булу, чиста киемле булу, бу шартлары. Тәһарәт алырга мөмкинлек юк икән, юк икән, тәяммум алу. Шулай ук менә күп кенә очракларда, әйтик инде, каядыр кырда укыла, бәлки инде авылда тәһарәт алу урыннары юк. Кешеләр килделәр икән, җеназа турында ишеттеләр икән, шундый кеше вафат булган дип җеназага киләләр, тәһарәтләре юк. Тәяммум алды, басты тизрәк, мөмкинлек. Җеназага өлгерү кирәк. Савабы чиксез, әлбәттә, күп Аллаһ каршында җеназа намазының. Дин галимнәребез раслаганча, бу инде фарзы кифая санала, ягъни бер кеше үтәсә, авыл халкының мәхәллә өстеннән төшә җеназа. Бер, берәү дә үтәмәсә, барсы да гөнаһлы була. Ишеттек, килергә тырышырга. Ягъни берничә кеше генә булса да укырга кирәк, күбрәк кеше булса хәерлерәк җеназада. Расулебез галәйһиссәламнең хәдисе дә бар инде, 40 кешедән артыграк булса җеназада, бу кешенең гөнаһалары бөтенләй кичерелә дигән хәдис бар. Шул сәбәпле без җеназаны ишеттек икән, инде барырга мөмкинлек бар икән, катнашырга, күбрәк кеше җыелырга тырышырга. Һәм инде менә, мәсәлән, хәтта кайвакытта җеназаны мәчет йортында да теге халык җәмәгать намазыннан чыкканнан соң халык белән укыйлар. Мондый очраклар бар Казаныбызның мәчетләрендә дә. Шундый очраклар, халык күп җыела, бу бик хәерле, бик изге. Өйлә намазыннан соң, мәсәл, күп очракларда җеназаны укыйлар. Өйләдән соң, зухрдан соң халык чыга, катнашалар. Бигрәк тә шәһәр тирәсендә дип әйтик, мәрхүмнәребез инде мәетләребез морг аша узган чиракта моргтан алып киләләр мәчеткә, ул өйлә намазыннан соң була. Халык чыгып, җәмәгать белән күп кеше җыелып укыйлар. Бу бик хәерле, бик дөрес. Әз булса да дөрес, мәгәр күп кеше булса, мәрхүм өчен, мәрхүмә өчен хәерлерәк, күбрәк дога кылына, күбрәк теләк теленә, күбрәк кеше сорый аның гөнаһаларын кичерелүен, урыны җәннәттә булуын сорап, күбрәк кеше катнаша. Бу хәерлерәк, әлбәттә. Инде, гадәттә, менә Имам килеп җиткәнче яки тагын нәрсә, бер нәрсә булганда алып баралар һәм кеше уйлап куя, ә кая куерга, кая безгә басырга? Менә мәетне җәмәгать каршына ничек куялар? Болаймы, болаймы дигәндәй. Ягъни, монда әйтик инде, мәет куела башы белән кояш батышында, аягы белән кояш чыгышында. Ягъни безнең инде кыйбла, әйтик, кыйбла кояш чыгышы белән баешның уртасында дип алсак, кыйбланы әйтик инде, башы мәетнең куела Кояш баткан якта һәм аягы чыккан якта, шулай сузылып куела, колашада, дип әйтик инде, аерым бер урында. Һәм халык аңа инде мәет болай яткан чиракта, башы, аягы, халык баса аңа перпендикуляр дип әйтик инде, әйме бу, басалар аңа карап, ягъни, кыйблага карап баса, кыйбла болай булганда инде монда. Басалар, имам шулай баса, имам артыннан халык тезелә, сафланалар, сафланып баса, намазда, гади намазда баскан кебек. Кабатлап әйтәсем килә, инде намаздагы гади намазлардан аерылуы тәкбирләр белән һәм сәҗдәсез, рөкүгъсез басып торуда бер кыямда гына җеназа намазы башкарыла. Имамнан артына ыедылар җәмәгать, бәлки бер нәрсә укый белмәүчеләрдер, әйтик инде. Бер шунда теләк теләп торсалар, Раббым Алла, бу туганыбызның, якыныбызның гөнаһалары гафу кылсын, урыны җәннәттә булсын дип теләк теләп дога кылып торырга, чөнки имам алар намаз өчен җавап бирде инде, өстенә алды бу мәсьәләдә, дип әйтик. Менә мин дә шуны сорамакчы идем, калган намазларда без бит инде гадәттә шул сәнә догасын гына укыйбыз да, дәшмичә генә тик торабыз. Фатихасын да, сүрәсен дә имам укый, без укымыйбыз. Әбу Ханифә мәзһәбендә монда да бер нәрсә белмәсәк тә, шул сәнә сәнәне генә укып, калганнары. Сәнәне белсәк, инде белмәсәк, хәтта гомумән инде күп менә имамнарыбыз, мин инде үзем җеназаларда һәр көнне диярлек катнашабыз. Һәр көн катнашып киләбез дип әйтик. Халыкка җиткерәбез инде беренче очракта тәһарәтегез алырга мөмкинлек бар хәзер, тәһарәт алыгыз. Юк икән, инде тәяммум алыгыз. Басыгыз, бер нәрсә укый белмибез дип сорасалар инде, сезгә бер нәрсә уку кирәкме? Ыедым ушбу имамга, имамга ыедым дидегез, тапшырдык бу имамга дип ниятләдегез. Хәтта ниятне имамның артындагы бер кеше кычкырып та әйтү очрагы бар кайбер авылларда, инде башкалар әйтә, дөрес әйтмәс дип, барсы исеменнән әйтә, ниятли. Алар инде намазга килгәндә үк ниятләп килделәр, җеназада катнашам дип. Бу да хәерле ният, кычкырып әйттеләр, бастылар, басып тордылар, без инде халыкка әйтәбез, иман кәлимәләрен әйтеп торыгыз, Лә иләһә илляллаһ дип, бәлки Раббәгъфирли, Раббигъфирли, Раббым, гафу ит гөнаһларын, гафу ит дип теләк теләп, күңелегездән генә теләк теләп торыгыз дип әйтәбез инде. Безгә тәкбирләрне әйтү кирәкме? Мәсәлән, беренче тәкбир тәхрим, анда, ну, тәкбир тәхрим дип атала микән, белмим инде, Аллаһу галим, беренчесендә. Гади намазда бит инде тәкбир тәхрим дип әйтәбез. Һәм сәлам белән чыгабыз гадәттә. Менә без сәламне әйтергә тиешме, әллә инде имам әйтеп? Әйтсәк, күңел эчтән әйтсәк, яхшы, белсәк. Белсәк яхшы. Эчтән әйтсәк, әйе. Эчтән генә түлке. Аһа. Инде Әбу Ханифа мәзһәбендә безнең теге искә төшереп китәсе килә, мәсәлән, сәнәне укысак, анда безнең өстәмә дә бар әле, ва җәллә сәнәука дигән бер өлеше дә, теге кайбер китапларда языла, кайбер китапларында юк, өстәсәң, теге зыяны юктыр. Зыяны юк, әлбәттә. Кайвакытта әзрәк теге ялгышлыклар күреп алабыз, халыкка аңлатабыз, мәсәлән, инде җеназада тәкбирне барсы да имам артыннан, алдан бәлки аңлатылмау сәбәпле инде халыкның арасында берничәсе кычкырып әйтә, дип әйтик инде. Әзрәк бу ялгышлыклар. Имамга ыедың, тәвәккәлләдең, Аллаһ каршында инде имам җавап бирә бу намаз өчен. Бу теләк, дога, бу дога намазы, җеназа намазы, мәгәр җеназа догасы, бу инде дога, башка намазлар сыман сәҗдә белән булмау сәбәпле инде бу аңа карата безнең догабыз, теләгебез, бу вафат булган кешегә карата. Катнашу хәерле, ишетте икән, килү кирәк. Катнашырга, әлбәттә, бу бик саваплы, инде бик изге эш, бик күп әҗер-савапка кеше ирешә, үзенең кардәшенә карата бурычын үти, җеназасына. Һәм гомуми монда бер хәдисне искә төшерәсем килә, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам, Хаккул муслими галәл муслими ситтә, ди, хак, мөселман кешенең мөселманга карата алты хакы бар, дигән бер хәдис бар, җиде хакы, биш хакы төрле хәдисләр, шулар арасында инде вафат булса җеназасына килү хакы бар, катнашу. Монда сез менә бер фикер әйтеп киттегез, фард кифая, фард айн мәсьәләсендә инде искә генә төшереп үтәсе килә менә хөрмәтле тамашачыларга да фард гайн икән инде һәрбер кешенең өстендә булган аерым фарызлар, фарз кифая икән инде инде иншалла менә бер җирлеккә фарыз булган дип әйтик инде, менә аны хәзрәт әйтте, әгәр дә кайбер кеше үтәгән икән, бөтен җирлектән өстән төшә. Ләкин әгәр дә беркем дә үтәми икән, бөтен җир шарындагы мөселманнар өстендә булачак ул фарыз. Шуңа күрә тырышырга кирәк, теге җеназа укыла дип ишетәбез икән, барып укырга тырышырга кирәк. Хәзрәт, шушы темадан ерак китмичә, монда әйтелгән, сорау бирелгәннәр, кабер өстен чистартканда яки ташны куйганда уңайлы булсын өчен, дип әйтик инде, шул шул очракта гына кабер өстенә басырга ярыймы? Әллә инде тырышырга кирәкме, ничек тә булса, бүтән җирдә? Бик актуаль сорау, моны инде җеназада булганда да бирәләр, болай да язалар. Зиратларда йөрибез, күрәбез инде. Казучылар хәтта кабер казыганда басалар икенче кабергә, дип әйтик инде, күмгәндә басалар. Берничек тә мөмкинлек юк, дип әйтик, бу зиратта башкача кырыйдан күмергә, бәлки кырыйга басып казырга. Бу, әлбәттә, мондый бар хата, дип әйтик. Шәригатебездә инде кабер өстенә басу бик ялгышлык, бик зур гөнаһа, бик хата, дип әйтик. Пәйгамбәребезнең хәдисе бар. Адәм баласы инде мәет өстенә, кабер өстенә Басканчы 40 ел хәдистә килә инде яну, ягъни инде җәзалану, җәзалану, әйе, сыман, ягъни шул хәтле генә гөнаһлы, пәйгамбәребез галәйһиссәлам ачулана, бу инде вафат булса да адәм баласы, бәлки аның тәне генә кабердә анда инде череп беткән, югалгандыр, бу кабергә карата хөрмәтсезлек дип әйтик инде, зыян дип әйтик инде, аңа ничектер теге зыян китерү, Аңа карата хөрмәт күрсәтмәү, шундый катылык белән әйткән хәдис бар. Монда инде карау кирәк мәсьәләне. Берничек тә башкача эшли алмасак инде, Алыйк, мәсәлән, Казаныбызның кайбер зиратлары инде, элеккеге зиратлар, анда инде кабер ташлары бер-берсенә терәлгән, бәлки туганы үзенә урын алып калган да, шушында күмегез әни янына дип инде кысырык казучылар казыйлар, таш куйганда басалар кабергә. Берничек тә моны эшли алмасаң, Алла, Раббым, Аллаһ, гафу ит, бу инде минем гөнаһлы эш дип, кичер мине, бүтәнчә булдыра алмыйм дип инде Аллаһтан сорау кирәк. Моны, әлбәттә, басабыз, эшлибез инде. Хәтта имамнар да кайвакытта инде басырга туры килә, күмгәндә берничек тә булмый, янына килеп туфрак ыргытыргамы, күмешергәме, кырыйдагы кабергә басабыз. Ташын алыштырганда да булмый берничек моны эшләргә. Мөмкинлек юк икән, Аллаһтан сорарга, Раббым, кичер, гафу ит, башкача булдыра алмыйм дип инде басабыз. Мәгәр бар икән мөмкинлек, кырыйдан эшләргә ничектер, ташын алыштырырга, комын күмәргә, казырга, ул вакытта инде шушылай эшләргә кирәк, булдырылган кәтлек, булдырылган кадәр басмаска тырышырга, дип әйтик. Шәригатьтә инде безнең, белгәнебезчә, өч мәсьәлә өчен кеше җавап бирми. Өч мәсьәлә. Боларның берсен әйтик инде, кешене көчләп, мәсәлән, нәрсәдер эшләтәләр, җавап бирми, ниндидер гөнаһны эшләтәләр. Онытылып китеп, бәлки нәрсәдер эшли, ялгышлык белән инде эшләп ала. Өченчесе инде ул булдыра алмыйча моны ниндидер сәбәп белән, дип әйтик инде, ул да булса берничек тә булдыра алмый бу эшне, берәр ничек хата эшләмичә, дип әйтик инде. Менә бу мәсьәләдә, бу шушы мәсьәләгә туры киләдер дип аңларга була. Ташын да алыштыра алмый, каберен дә күмә алмый, казый да алмый, кырда кабергә басмыйча. Бу өчен, иншалла, Раббым, гафу ит дип сорап инде, сораса, Аллаһның рәхмәте киң, Аллаһ Тәгалә гафу итер. Шушылай эшләү хәерле. Аннан соң инде, мәсәлән, Бакыйк зиратлары, Мәдинә, Мәккә, Мәдинәдәге Бакыйк зираты, гадәттә әйтәләр, 40 елдан соң кабер статусы бетә һәм яңадан күмеп була дип инде. Безнең Татарстанда инде җирләр, әлхәмдүлилләһ, күп, андый практика юктыр. Әллә Практика юк дип әйтү дөрес булып бетмәс дип әйтик инде, чөнки менә безнең инде бүгенге көндә Казан зиратларында кайбер зиратларда 15 ел, кайбер зиратларда 20 ел узганнан соң инде рөхсәт бирелде. Бу дәүләт тарафыннан инде, чөнки анда бер нәрсә калмаган, тән калмаган, череп беткән дип инде ул тикшерүләр СанПин требованиеларга туры килергә тиеш инде. Грунт нинди булган? Әй бит, монда бу мәсьәлә дәүләт тарафыннан карала, башта тикшерелә бит зиратны ясаганчы да, зиратка җир бүленгәнче дә геофизический исследованиелар уза җирләрнең. Тикшерелә һәрбер квадрат урыннарын, дип әйтик. Нинди анда, бәлки каберне күмгәннән соң анда аста сулар агамы, юкмы? Тикшермичә зиратка җир бирелми. Зир, Казан зиратларында 15 ел, кайберләрендә, кайберләрендә 20 елдан рөхсәт бирелә инде шул кабергә күмү. Күмәләр. Мин үзем мондый җыйнауларда катнашам. Бу очраклар күп дип әйтик. Иске зиратларда күмелепләр бара. Бәлки инде әнисенең урынына күмә ул, үзен күмдерә. Васыять әйтеп калдыргандыр, бәлки кырыенда әз генә урын бар. Шундый очракларны күрәбез, мәсәлән, инде кешене күмгәндә каберне алганнар дип әйтик инде, алдына карагач суң якка алынган, төшерәләр дә уң якка ләхет алалар хәзер. Бәлки туры төшереп кенә күмәләр ләхетсез. Бәлки инде әз генә төшәләр глубинасын, элек ул өч, ике метр төшкән, 2 метр төшкән дип әйтик, хәзер метр ярымны төшәләр дә, җиттеләр тактага, куялар суң якка казып. Бернинди зыяны юк, белгәнебезчә инде дин галимнәре моңа рөхсәт бирә. Череп беткән, югалган, анда хәтта инде сөяге дә юк, кайвакытта казыйлар чираклары була. Шунардан ниндидер теге тыю юк дип әйтик инде, тыю юк. Мәгәр инде мөмкинлек булса, алай итмәскә, җирләр күп, безнең инде Рәсәйдә җир күп, мөмкинлек бар икән, бүлеп бирергә, башка җирдә инде свободный җирдә дип әйтик, буш җирдә күмелсәң хәерлерәк, аның мөһим түгел бит инде, кайда ятуың, Аллаһ каршында инде, җаннарны Аллаһ Тәгалә бәрзахта, барсын да җыя. Тән мәсьәләсе ул югала торган әйбер. Шунардан инде хәтта менә шушылай күмгәндә киредән каберләр күп булу сәбәпле берничек тә булдыра алмыйлар. Казучылар мин зиратларда катнашканда әйтеп узам, әйтәм, егетләр, басмаска тырышыйк инде. Булмый берничек тә бу очраклар. Кысырык зиратлар, элек бәлки инде урын шулай бирелгәндер, кысырып-кысылып күмелгән. Хәзер инде стандарт бар, кабер урынның стандарты бар хәзер дәүләт тарафыннан каралган. Бер кешегә 1 метр, 2 метр бирелә һәм инде ике кабер арасы 50 сантиметр бирелә. Кешегә шушы күмелгән кабернең үз территориясе 50 шәр сантиметр тагын кырыйда. Кырыйдан карап, каберне карау, чистартыр өчен 50 сантиметр круговой бирелгән стандарт, государственный, дәүләт стандарты бар. Бу хәл җиңелрәк карала инде. Кырыйдан карап була әле. Каберне карап була, чистартып була, 50 сантиметр һәрбер кабергә бирелә. Бу яңа зиратларда бу тәртипкә куелган инде. Ә менә безгә тагын бер сорау биргәннәр шушы кабер буенча. Менә сез әйтмешли, шул 50 сантиметрдан гына кеше чәчәк тә утырта ала, ни дә утырта ала. Сорау шундый: кабер өстендә нинди чәчәк, үсемлек утыртып була? Ясалма чәчәк куярга ярыймы диелгән. Әлбәттә, безнең инде вафат булган кешегә карата бурычларыбызның, аны җирләгәннән соң аныңа карата бурычыбыз дога кылу, Аллаһтан сорау, урыны җәннәттә булуын сорап теләк теләү. Мөмкин булганда каберенә килеп зиярат кылу. Чөнки Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең хәдисе бар бит инде, каберләрне зиярат кылыгыз, сезгә үлемне искә төшерер дип. Чынлап та, адәм баласы зиратта инде үзен башкача тота, уйлана, фикерли, тормышы турында бераз фикерли, эшләре турында уйлана, гамәлләре турында. Зиратка бару кирәк, зиярат кылу кирәк. Һәм инде зиратка килгәннән соң каберлеккә карата бурычыбыз. Шушы туганым монда җирләнгәнлеген аңлар өчен инде, җирләгәчтен инде, гадәттәгечә, бер табличка форматы куела, кем күмелгән, исеме, данныйлары белән. Башкалары инде, бәлки соңрак инде җир утырганнан соң таш куябыз. Әлбәттә, бу ташка килгәндә дә инде күп исраф итмичә, гадиерәк таш кую кирәк. Мәгълүмат кенә булсын өчен, бу кеше монда җирләнгән икәнлеген. Бәлки ул ниндидер галим булгандыр, аның янына шәкертләре киләләр зиярат кылырга. Каберне карыйлар, чистарталар. Исрафны әз кылу кирәк кабергә карата, бу инде гөнаһа, бу югала торган мал, ягъни исраф буш мал, файдасыз мал дип әйтик. Адәм баласына күбрәк файда китерә дога кылуыбыз аңа. Дога аның өчен ул ризык, рухи ризык. Бүләгебез дога булырга тиеш. Күбрәк Коръән укып искә алуыбыз инде, ул галимебез булсын, кем генә булса да. Һәм инде ниндидер ясалган чәчәкләр кую бу, әлбәттә, гөнаһа, бу хата, бу исраф малның. Зур-зур ташлар кую да, ниндидер зур инде исрафлар, маллар түгү, бу исраф, бу гөнаһа. Моны эшләргә кирәк түгел. Шәригатебез моны тыя. Гадиерәк булдыру кирәк. Аңлау кирәк, безнең инде бер догабыз аңа күбрәк файда китерә икәнлеген, мал сарыф иткәнче. Мәгәр адәм баласы инде бу гөнаһны онытып җибәрәбезме, бәлки ялгышабызмы, игътибар биреп бетермибез. Ясалма чәчәкләрдән тыелу кирәк. Киресенчә, зур итеп үсми торган, кыска гына була торган ниндидер яшеллек, бәлки үләнме, бәлки кыска гына үсә торган берәр агачмы, кустарник форматында дип әйтеп утыртып куйсак, ул инде ул зекер кылып тора. Моңа хәдисләр бар. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам бит инде ике кабер арасыннан узып киткәндә хәдис бар, таяк сындырып, кадап куйганлыгы турында хәдис бар. Ягъни инде кабер газабыннан җиңеллек булсын, аңа бу агач зекер кылып торсын, бу вафат булган кешегә дога кылып торсын дип инде утырту кыска, мәгәр озын үсә торган агачлар түгел, чөнки алар үсеп киткәннән соң инде әшәкелек барлыкка килә, кошлар килә, пычраклык каберне пычрата, кырыйдагы агачларга зыян итә, авып китә ул, бөтен каберләрне җимерә. Кыскарак чәчәк утырту кирәк. Искусственный түгел, ясалма түгел, ә чын үсә торган чәчәк үстерү зыяны юк бернинди гөнаһысы. Инде шундый бер кызыклы гадәт түгел инде бу. Әлбәттә, бу нәрсә икән үзегез әйтерсез. Хәлгә тап булдым. Яңа менә урын бетте зиратта. Һәм инде, мәсәлән, хакимият яңа җир бүлеп бирә зиратка. Һәм әйләндереп ала койма белән һәм әйтә, менә шунда күмегез. Әлхәмдүлилләһ, яңа зират тикшердек, менә әйтмешли, бөтен теге тикшерүләрне үткәрдек, монда күмәргә ярый, бик әйбәт урын, күмегез ди. Ләкин шундый җирләр бар, Татарстаныбызда хәтта ки ишеткәнем бар, күмергә ярамый беренче булып. Кем менә беренче булып күмелсә, шул шул мәет теге калганнарга да, калган нәселгә дә менә начар тәэсир ясый, үлеп бетәләр икән. Һәм шундый җирләр бар, Татарстаныбызда да зиратлар бүленеп бирелгән. Инде 5-6 ел, 10 ел кайбер кайбер зиратларга, яңа зиратларга, анда бер генә дә мәет юк. Күммиләр, куркалар. Менә моның турында нәрсә дип әйтерсез? Бу инде әйтем дип алыйк моны, әйтемнәр, бу халыктан калган сүзләр дип әйтик. Ниндидер теге ырымнар, начар сүзләр дип әйтәсем килми. Бу каты әйтелер, бу гадәт тә түгел, бу халыкта йөргән шундый сүзләр. Элеккедән кемдер кемгәдер әйткән инде. Шәригатькә бернинди кагылышы юк. Адәм баласының инде кем беренче җирләнүе, ничек җирләнүе, ул җирләнгәч туганнарына ниндидер кайгы киләме, болар барсы да Аллаһ Тәгалә кулында, безнең кулда түгел, Аллаһ кулында, Раббымыз Аллаһның кодрәте. Адәм баласы Аллаһ Тәгалә ничек язган, шулай үлем килә. Коръән-и Кәримдә Аллаһ Раббымыз инде безгә искә төшереп уза, 29 нчы парада ялгышмасам, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә инде адәм баласына үлем бер минут һәм бер секунд алдан килмәс ди. Һәм инде вә лә юахираллаһу нәфсән изә җә, адәм баласына үлем килгәндә инде Раббым Алла, мине инде бу үлемемне кичектер, бераз туктатып тор, мин инде садака бирүче, изге гамәлләр кылучы булырмын, дип Аллаһтан сорый. Шул сәбәпле без инде аңларга, кешегә тәкъдирендә язылган Секундсыз үлем килми, минутсыз дип әйтик инде, Аллаһның кодрәте шулай. Һәм инде туганыбызны җирләде икән, башка туганнарга гомуми ничә еллар, кайчан киләчәген беркем дә белми. Бу ялгыш сүзләр, боларга инде ышанырга түгел, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләргә. Бу безнең Аллаһка тапшырып бетермәбез, тәвәккәлләп бетермәвебез сәбәпле шундый теге ялгыш сүзләребез инде. Күңелебез белән камил ышанып бетмәвебез сәбәпледер, бәлки, Аллаһның кодрәтенә. Боларга игътибар бирергә кирәкми, мондый сүзләр күп. Күп шул. Хәзрәт, менә шушы темадан ерак китмичә генә тагын инде бәлки соңгы сораудыр, чөнки вакыты чыгып килә. Әбием әле исән чагында үзенә кәфенлекләр әзерләп куйды. Болай эшләү дөресме? Бик дөрес, дип әйтик. Монда да бу мәсьәләгә игътибар бирәсем килә шунарда, халык арасында шундый сүзләр йөри. Кәфенлек әзерләп куйгачтын, менә ул чакырып тора икән үлемне, тактасын әзерләп куйган, үлемне чакырып тора икән, бу бик зур хата, бик ялгышлык, инде боларга ышанырга ярамый, бу әйтемнәрне туктатырга. Юк, әзерләнү кешегә кирәк, әлбәттә, әзерләнү кирәк. Бөтен яктан карасак та, беренче чиратта аның инде кәфенлек әзерләп куюы, башка әйберләрне әзерләп куюы, Аллаһ каршына барырга әзерләнүе, бу Пәйгамбәребезнең хәдисләрендә булмаса да, Гомәр разиаллаһу анһу вакытында булган, аңлатылган. Хәтта инде Гомәр разиаллаһу анһу каберне казытып куйган. Ялгышмасам инде, каберне казытып куйган, шунда килеп инде кабергә басып уйлана булган. Бу минем киләчәк урыным, шушы урыным инде караңгы кабергә киләм дип кеше уйланган. Үзенә үзгәрешләр керткән үзенең тормышына дип әйтик, Аллаһ Тәгаләгә тагы да якынаерга омтылган. Монардан без аңларга мөмкин шуны, кәфенлекне дә кеше әзерләп куя, минем инде кәфенлегем әзер, бер вакытны вафат булам, Аллаһ каршына барам, нәрсәләр кылдым, җавап бирәм дип кеше гел үзен уйлау, фикерләү белән. Адәм баласының хайваннан аерылуы да шушы уйлау, фикерләү белән була. Һәм инде башка әйберләрне дә әзерли. Бу шәригатебездә дә рөхсәт, хәерле эш. Икенчедән инде ул туганнарына да бәлки җиңеллек китерергә мөмкин. Аны җирләгәндә кинәт кенә вафат булдымы, кәфенлек таба алмыйлар. Шундый авыллар бар, мин үзем булганым бар, шундый җеназаларда кәфенлек таба алмыйлар, күрше авылга бара, юк, шәһәргә бара, алып кайта. Әзер түгел, бер нәрсәсе белән дә. Кинәт вафат булган кеше, бәлки ниндидер кайгы белән вафат булган, ниндидер хәсрәт белән киткән дип әйтик инде. Һәм бу да туганнарына да җиңеллек китерә, ниндидер борчу китерми. Өченчедән инде ул хәтта кәфенлек кенә түгел, башка әйберләрен дә әзерләп куя ала. Шәһәрләр тирәләрендә шундый очраклар бар, инде хәзер родовой захоронение дигән әйберләр бар. Кеше кемендер күмде дә кырыенда инде үзенә урын әзерләде, урынын билгеләп куйды, документально оформлять итеп хәзер инде очраклар бар. Хәтта инде ниндидер шушы мәетләрне җирләү оешмалары белән договорлар да төзеп куя торган очраклар бар шәһәрләрдә. Мин вафат булгач, мине шушылай итеп менә мәчеткә барып юарсыз, кәфеннәрсез, сез җеназаны укырсыз дип васыять әйтеп куя дип әйтик. Документальный васыять җиткереп куя. Мондый очраклар бар. Шәһәрдә төрле очраклар булырга мөмкин. Һәм туганнарына бик җиңеллек китерә. Аерым ниндидер финанс расходларын да ул әзерләп куя үзенең шушы кәфенлек алыргамы, башкаларынамы. Бик җиңеллек белән инде тиз арада кешеләр җирләп куялар, шәригатькә туры китереп тиз җирлиләр дип әйтик. Һәм бар шундый очраклар, кайчан бер нәрсәгә әзер түгел, әзерләнмәгән кеше, туганнары аны җыештыр, оештыручыларга инде мәшәкать китерә. Шунардан шәригатебез моңа хәерле эш буларак карый. Әзерләнүне, гомуми әзерләргә, рухи яктан әзерләнү һәм матди яктан әзерләнү дип әйтик инде, башка нәрсәләрне әзерләүнең бернинди зыяны юк. Менә шушы Мәккә җирләренә кайтсак инде, Мәдинә җирләренә кайтсак, Мәдинәдә бит инде безнең, әлхәмдүлилләһ, пәйгамбәребез кабере, Әбу Бәкер, Гомәр каберләре бар бит инде. Алар шулай ук васыять әйтеп күмдерделәр түгелме соң? Мәсәлән, Әбу Гомәр радиаллаһу анһу бит инде мине теге пәйгамбәребез янына күмегез дип, әнә теге янына, янәшәсенә күмегез дип әйтелде бит инде. Бу да бит бер караганда васыять. Шуңа күрә инде без дә бу васыятьләрне әйтә алабыздыр. Чыннан да, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең бүген бик күп сораулар шушы кабергә, зиратка бәйләнешле булды. Юкка да түгел, безнең Рамил хәзрәт әле моның белән шөгыльләнүче кешеләрнең берсе, имамнарыбызның берсе. Сезгә шушы авыр хезмәттә Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен, кешеләргә шушыны аңлатуда дип әйтик инде. Әле аерым бер тапшыру ясарбыз иншалла, бәлки шушы мәсьәләләргә карата һәм гомумән менә бөтен-бөтен нечкәлекләргә кадәр кереп җитербез. Бүген без сездән килгән, сезне борчыган сорауларга җавап кайтардык иншалла. Бер тапшыруда без гомумән шәригатьтә ничек карала, бөтенләй бер карап үтәрбез. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, килергә сезгә, безгә оештырырга, көннәрне тыныч тотсын Аллаһ Тәгалә. Инде бүген монда килгәнегез өчен, җавап кайтарган өчен Аллаһ Тәгалә сезгә рәхмәт бирсен, сәламәт бирсен. Саубуллашабыз хәзрәт бүген сезнең белән. Әссәламү галәйкүм ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегездә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның үзәгендә урнашкан Галиев мәчетенең имам хатибы Рамил хәзрәт Мингараев иде. Сезнең сорауларыгызга бүген ул җавап кайтарды. Әле иншалла килгән сораулар күп калды. Ни кызганыч, безнең вакытыбыз чыга шул. Шуңа күрә инде бүген сезнең белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Сорауларыгыз калган булса, аларны юллый аласыз. Узнаем о имама собачка хозур нокта ру. Мин искә төшерәм, әле безнең кызыклы һәм файдалы Тапшыруларыбыз бик күп, шуларның берсе безнең дин турында дигән подкастлар сериясе бар. Бәлки хәтта ки шул подкастлар сериясендә Рамил хәзрәт белән шушы темага кереп китеп, менә нәкъ менә кабер темасы, күмү темасы турында сөйләшеп алырбыз, аерым зур итеп зур бер тапшыру ясап, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Әле менә хәзер дә безнең тапшырудан соң да кызыклы программалар сезне алда көтә. Шуңа күрә бары тик Имамнан сорыйкны тапшыру командасы белән генә сезнең белән саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм рәхмәте барчабызга да ирешсә иде.